Сәлам дуслар. Нихаят без егетләр урамында да бәйрәм. Бәйрәм әлбәттә бүләксез булмый. Бу уңайдан 23 февраль Ватанны саклаучылар көнен еш кына шаяртып дезодорант көн дип атыйлар. Әлеге сүзләрдә хаклык бармы, юкмы? Эстрада җырчылары бу көнне нинди бүләкләре белән һәм ничек билгеләп үтә? Бу сорауларга тапшыру дәвамында җавап эзләрбез. Ә хәзер хит-парадның беренче яңалыгы белән танышыйк. Niye sığışraştı yılsın başlar Elle sin adaştım Elle min adaştım Niye sığışraştı yazmışlar Senin de yürekte Benim de yürekte Ömürge giderlik Sağış var Senin de yürekte Benim de yürekte Ömürge giderlik Sağış var Qanatı koyrulgan Yolguz göz kışkıra Üzüle künelim Kıllarım Qanatı koyrulgan Yolguz göz kışkıra Üzüle künelim Kıllarım Şunpasay qongıra Qoyları da yerdinsin Qoydasın yaşligin Yuları Şunpasay qongıra Qoyları da yerdinsin Qoydasın yaşligin Yuları Табıştık degende Qovuştuk degende Oyıra oyıra Yazmışlar Табıştık degende Qovuştuk degende Oyıra oyıra Yazmışlar Senin de gözlerde Benim de gözlerde Canlarını titretir Sağış var Senin de gözlerde Benim de gözlerde Canlarını titretir Sağış var Минемчә, армиядә хезмәт иткәнме, юкмы? Шын ир-егет кирәк вакытта үз ватанын сакларга әзер булырга тиеш. Үземне шәхсән шундый егетләр арасына кертеп карыйм. Ә менә бүләккә килгәндә, миллионлаган ир-атлар кебек мин дә бу көнне стандарт набор иясе булмыйча кала алмыйм. Шул ук вакытта оригинал бүләк ясаучылар да юк түгел. Мәсәлән, бер елны миңа попугай бүләк иттеләр. Менә ичмасам бу бүләк. Әллә инде сине җаныкаем Башка берни сүз дә белмисең Күземә туры карыйсың да Яратам сине дисең Яратма син мине, яратма Яратма син мине, әйюләр Син тагын бер гашыйк булырсың Мине сөюең үтәр Яратма син мине, яратма Yaratmasın mine eyyüler Sin tağın bir gashik bular
bulursun, meni suyuğun öter. Benim bir seni yaratmayım men seni ey canım. Aytganni de sen işitmeysen, nişik anlatayım tağın. Yaratmasın meni, yaratmasın meni ey yüler. Sen tağın bir aşık bulursun, meni suyuğun öter. Yaratmasın meni, yaratmasın meni ey yüler. Sen tağın bir aşık bulursun, meni suyuğun öter. Uruşup da bulamayım işlerge, unutup da bulamayım şul seni. Başka şara yok canıkayım, yaratmay bulmay seni. Yaratan seni, özüm yaratan seni şaşıp. Senin yanına şabar idim, var dünyasından kaçıp. Yaratan seni, özüm yaratan seni şaşıp. Senin yanına şabar idim, var dünyasından kaçıp. Senin yanına şabar idim, var dünyasından kaçıp. 20-ші көмішіндір бәйрәм, көмішіндір қапқады бір күн. Мәселен, ісі егітлерінен Айрат Ильясов бұл күнні бәйрәмге санамай. Шуңа күрә, ватанны саклаучылар күнде башкалардан әллә ни зур бүләкте өмет итми. Мәктәп елларында аңа ванна кирәк-яраклары бүләк итсәләр, хәзер кыйммәтле хуш исле парфюм бирәләр икән. Мондый бүләктән мин дә баш тартмас идем. Әллә нигә үпкәләштек, я ничекләр түзәргә. Шалы яқты өйі бізге, керді сыман күләгә, керді сыман күләгә. Күләгәләр, күләгәләр, ерим бүген үкәләр. Күгелгә дә күләгәләр, куйғалы жылы төшкәләр. Күләгәләр, күләгәләр, никилгәли ашулар. Бердә күләгәсіз гелдә, булмый икән яктылар. Үпкәләштек, яратсак та өзелеп. Телләре безне тыярга, нигә җитми түземлек, нигә җитми түземлек. Күләгәләр, күләгәләр, ерим бүген үкәләр. Күгелгә дә күләгәләр, куйгалы жылы төшкәләр. Күләгәләр, күләгәләр, никилгәли ашулар. Бердә күләгәсез гелдә, булмый икән яктылар. Вәсилә Фаттахова егетләр өчен генә түгел, иҗатын яратучыларның һәммәсе өчен дә бик зур бүләк әзерли. 6 мартта филармония концертлар залында Вәсилә Казанда беренче концерттан куячак. Үзенчәлекле тавыш иясеннән моңлы мәхәббәт җырлары бары тик сезнең өчен яңгырар. Бик кадерлегенә гомереңә, бүген тагы бер ел өстәлә. Өстә Худай бәхет өйеп, кайгы хәсрәт кенә өстәмә. Яшә җирдә бүгенгедә икебек, яшә рәхәт кайгы белмәдә. Гомер бит ул бик тәгазиз, бик тәгазиз, бик кадерлегенә кемгәдә. Гомер бит ул бик тәгазиз, бик тәгазиз, бик кадерлегенә кемгәдә. Бик кадерлегенә гомереңдә, үзең кебекләрне эзләмә.
izlemesin sen bit birovgina başkalarını özüne dinleme yaşa jide bugün gideyik yaşa rahat koygu bilmedi gönlü bit ulu bik tağaziz bik kadirli günne kim gelir gönlü bit ulu bik tağaziz bik kadirli günne kim gelir Шын ират нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Бәйрәм уңайыннан хатын-кыз җырчыларыбыздан әнә шул сорауга җавап алырга булдык. Нәтиҗәдә хит парадыбызның 11нче урынына күтәрелгән Ләйсән Гимаева түбәндәге 3 сыйфатны атабызды. Юмор хисе, яраткан хатын-кызга карата юмарт булу һәм тырышлык. Ир кеше куйган максатларына ирешә торган булырга тиеш дип ассызыклады Ләйсән. Яратам мин күзләреңнең карашын гомер буе карам миңа шулай телефоннан җавап биргән тавышын бөтен җирдән матуррак булгай сине миңа биргән Ходай сине минем көнем төнем бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гәр аңлатсаң нигә димә сорау бирмә белә бары күңелгә син булганга сине яратам белә бары күңелгә нигә димә сорау бирмә син булганың өчен яратам яратам мин сине каршы алырга урам буйлап янәшә барырга кочагыңа кереп эреп калырга иртән синең янда уянырга жылы синең янда гына сине минем көнем төнем бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гәр аңлатсаң нигә димә сорау бирмә белә бары күңелгә син булганга сине яратам белә бары күңелгә нигә димә сорау бирмә син булганың өчен яратам Яратам мин бергә шәйләп алырга бер үк җырны тыңлап юанырга көнләштәм дә сиздермичә калырга синең янда башым югалтырга син дә мине яратканнан сине минем көнем төнем бу сөюнең бөеклеген сүзләр җитмәсә гәр аңлатсаң нигә димә сорау бирмә белә бары күңелгә син булганга сине яратам Эстрадабызның тагын бер җырчы кызы Рада егетләрне батыр, бруталь һәм юмарт итеп күрергә тели. Үзенең яраткан кешесендә ул бу сыйфатларны тапкан күрәсен. Шуңа күрә бәйрәм көнне бүләккә гади шампунь яисә гель белән генә шикләнмичә, массаж салонына сертификат әзерләгән. Безгә Раданың егетеннән көнләшәсе генә кала. Оригиналь бүләкләр ясарга яратучы җырчы кызыбыз бу атнада 10нчы урында. Рөхсәт фәлән сорап тормай кердең дә йөрәгемә насыйы суларын сиптең күңелем гөлләренә чәчәккә дип бөреләнгәч каясың сине югалдың сине булмагач аларга
Әхлаклылык, пунктуальлек һәм якын тирәдәгеләрне хөрмәт итү Ландыш Нигъмәтҗанова фикеренчә бу өч сыйфат иратларда һичшиксез булырга тиеш. Моның белән килешмичә булмый әлбәттә. Бәйрәм көнне уздыруга килгәндә Ландыш барысын да үз өстенә алган. Оригиналь бүләк, истә калырлык котлау сүзләре һәм күңелле бер чара. Менә дигән итеп үткәрелгән 23 февраль белгәнегезчә 8 март көнне кыйммәтле бүләге белән әйләнеп кайтачак. Нигъмәтҗанова минемчә бу тормыш законы белән күптән таныш. Яратулар булмый вакытлыча, шын мәхәббәт була бер генә. Синең хисләр булган вакытлыча, онта алмыйм сине мин генә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Шиталларга очты сөю кышым, үз оясын ташлап никләргә. Син минеке түгел инде хәзер, синнән башка белмим нишләргә. Сүз уңайыннан Ландыш Нигъмәтҗанова һәм эстрадабызның энерджайзеры Мөнир Рахмаев 30 март көнне Казанның Уникс концертлар залында сольный концертларын куярга җыена. Милли колорит һәм заманча хитлар, сез яраткан җырлар Ландыш һәм Мөнирнең өр-яңа Әпипә шоу концерт программасында. Килми калмагыз. Инде хит парадыбызның чираттагы баскычына күтәрелик. 8-нче урын. Күптән көтә идем сине күптән, күп елларга инде уралып, күңелемнең чәчкә аткан язы, җәйләрендә син бит булмадың. Алтын күзләр җиткәч, үз юлымнан әллә булмадым. Төннәр буе йоклый алмаганда, яннарымда син бит булмадың. Нигә килдең алтын күзләр җиткәч, үз юлымнан әллә булмадың. Чын ират нинди булырга тиеш? Бу соравыбызны Эльвира Хаматовага да бирдек. Ират тугры, тәвәккәл һәм хатын-кызны шәхес буларак хөрмәт итәргә тиеш дип җавап бирде җырчы. 23 февраль көндә ул сөйгәненә бүләк ясамыйча калмый икән. Тик иң элек яраткан кешесенә нәрсә кирәклеген тәгаен ачыкларга тырыша. Шырдый-бырдый түгел, кеше теләгән әйберне бүләк итсәм генә күңелем була ди Эльвира. Сәгать теге туктаса да вакыты туктап тормай, сәгатьләрне дөрестлисең язмышына алай булмай. Сәгать теге туктаса да вакыты туктап тормай, сәгатьләрне дөрестлисең язмышына алай булмай. Төеннәре бар бер
Yoldaşlarını düzeltersin o hatanı bulmayı akla. Başkalarını aldasan da özüngeni bulmayı alda. Yoldaşlarını düzeltersin o hatanı bulmayı akla. Başkalarını aldasan da özüngeni bulmayı alda. Diyenleri var bir kola. Üzülgen cüpnü yolgap yaşaganida yaşayvellik. Bir-birimizni saqlab tiyinlari var bir qola. Üzülgen cüpnü yolgap yaşaganida yaşayvellik. Bir-birimizni saqlab. Biz yigitler beyrami kile de kite ol. Tizden 8 Mart. Bulak izlep haydan toyasыбыз olda әле. Hayır, иң башлар bu мәсьәләне җиңел генә хәл итә. Ничекме? Мәсәлән, яраткан кешеңә концертка билетлар бүләк итеп. Озак эзләп йөрисе юк. 16 март көнне Уникста бөтен хатын-кызларның иң яраткан җырчысы Ринат Рахматуллин сольный концертын куя. Концертка билет аласың һәм 8 март җитә дип куркып йөрмисең. Шәп киңәшләрем өчен рәхмәтләрегезне соңыннан укырсыз. Әлегә 6-нчы урында буранга уралган Илдар Әхмәтов. Yazlar белән мин кайтырмын диде, язлар көтә. Хәзер күңелем язны эзләп, урамнарга чыктым, кышкы бураннарга күмелдем. Ак бураннарга уралып, язларны көтүп торам. Yazlar килергә уйламый, дулыйда дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтүп торам. Yazlar килергә уйламый, дулыйда дулый буран. Очрашуны безнең очрашуны кичектирә. Кебек бураннар көтә-көтә, түземлегем бетте, көткәннәрнең хәлен кем аңлар. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулыйда дулый буран. Ак бураннарга уралып, язларны көтеп торам. Язлар килергә уйламый, дулыйда дулый буран. Хит-парадны Айгөл Рәхимова дәвам итә. Җырчы кыз сабыр, үз-үзен һәм башкаларны яклый алырлык, якындагыларны хөрмәт итүче егетләрнең күбрәк булуын тели. Бу очракта кызлар юньле егетләргә кытлык кичермәс иде ди ул. Егетләр, Айгөлнең сүзләренә колак салырга киңәш итәм. Хәер, сүзләренә генә түгел, аның җырына да. Сүз уңайыннан Айгөл Рәхимованы 2 март көнне Татарча солянка концертында күреп булачак. Уникс сәхнәсендә шулай ук Алина Софиуллина, Ленар Сәйфиев, Иркә Раяз Фасыйхов, Ләйсән Гимаева, Илназ Бах, Илмира Сөләйманова, Зөфәр Хәйретдинов, Резда Шәрәфиева, Зөфәр Билалов, Зәйнәп Фәрхетдинова һәм эстрадабызның башка бик күп җырчылары чыгыш ясаячак. Заргып көтеп алган язны Татарча солянка концерты белән каршы алыйк. Түзімсің сағыныларға, күллерге қалам инде. Ал яран, гүл яран, ялғыз қалу хайарман. Ал яраннар кебек мин, сағыш утында янам.
Беләсезме, без егетләр бәйрәменә иң шәп бүләк нинди? Белмисез, Әлмир Нәгыймова белә. Безнең өчен иң шәп бүләк ул бәлеш. Бәлеш булса безгә бүтән бер нәрсә дә кирәкми. Моны Илмирга кемдер сер итеп әйткәнме, үзе белгәнме, белмим. Тик кичә уңган хуҗабикә сөеклесен бәлеш белән сыйлаган икән. Һәм ялгышмаган. Әйрләрдә булырга тиешле сыйфатларга килгәндә, Илмира чиста, пөхтә, сабыр һәм бөтен мәшәкатьләрен дә мөстәкыйль рәвештә хәл итә белгәннәрне чын ир-егетләр рәтенә кертеп карый. Бу атнада ул 4нче урында. Сине күргән көннән күңелемдә рәхмәт яши бөтен дөньяга. Ялыктырмый озын кара төннәр, сызлап туган һәрбер көн яңа. Энҗе кара бер теге булыр идем, иреннәргә синең кунарга. Чәчәкләрнең хуш исләрен җыйган, һава булыр идем суларга. Энҗе кара бер теге булыр идем, иреннәргә синең кунарга. Чәчәкләрнең хуш исләрен җыйган, һава булыр идем суларга. Сыйпап үткән җилгә, кызгамын әйҗеле булырга. Адашканда якты йолдыз булып, юл күрсәтеп янып торырга. Энҗе кара бер теге булыр идем, иреннәргә синең кунарга. Чәчәкләрнең хуш исләрен җыйган, һава булыр идем суларга. Еш кына кызлар юньле егетләр кайда йөри икән ул дип сорарга ярата. Кызларга җавап итеп, шуны әйтәсем килә. Бер юлы бер урында менә дигән егетләрне күрәсегез килсә, 7 март көне Казанның филармония концертлар залына рәхим итегез. Татарча солянкада бу юлы бары тик егетләр. Ленар Сәйфиев, Илдар Әхмәтов, Рояз Фасыйхов, Илназ Бах һәм Ришат Фазлиәхмәтов. Соңгысы бу атнада музыкаль каймакның 3нче урында. Тагын килде язылар, мине соң кем назлар, моңсуланып көткән шагымда. Йөрәк ничек түзәр, ул бит өмет түзәр. Син кайтмасаң иркәм яныма. Йөрәк ничек түзәр, ул бит өмет түзәр. Син кайтмасаң иркәм яныма. Китәп казлар, күптә түгел азлар, жыл якта алар кышларлар. Тагын китәп казлар, күптә түгел азлар, жыл якта алар кышларлар. Күз яшемә манып, хатларымны алып, сәлам әйтегезче кышкайлар. Күз яшемә манып, хатларымны алып, сәлам әйтегезче кышкайлар. Qayçı yanıma, ara yakın tügel, seni küte küngel. Qayçı qayçı yanıma. Пөхтә, тәртипле һәм тәрбияле сөеклесенә Рәфина Ганиуллина бәйрәм уңайыннан бик тә оригиналь бүләк әзерләгән икән.
безнең өчен истәлекле булган бер җырны махсус студиягә барып яздырдым. Бәйрәм көнне әнә шул җырны бүләк иттем диде җырчы кыз. Күпме генә төпченсәм дә, сүзнең нинди җыр турында баруын әйтмәдем. Шуңа күрә Рәфинәнең хит парадыбызда булган җыры белән генә чикләник. Рәфинә Ганиуллина һәм Фәрит Фәйзрахманов «Кыяларда яшьлем» җыры белән 2нче урында. Карлык ашлар сөенәдер, очырганда балаларын. Белмим нигә әрни бүген, балчык яккан яраларым. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Көтәм сине кышын, көтәм якын дустым. Мине ташлап киткәч, таш кыяны кыштым. Карап торам язлар сайын, карлыгачлы уяларга. Сагышларым уелгандыр, ялгыз яшәр кыяларга. Көтмә мине башка, көтмә алсу таңда. Ияләшмәм кулыга, мин ирекле аңла. Көтмә мине башка, көтмә алсу таңда. Ияләшмәм кулыга, мин ирекле аңла. Раяз Фасихов өчен армиядә хезмәт итү хәзер инде хыял гына булып калган. Ә менә ул хыялны тормышка ашырып булса, сез аны хәрби һава гаскәрләрендә күрер идегез. Ә бүләкләргә килгәндә, Раяз энә дә бүләк, дөя дә бүләк дигән фикердә. Иң мөһиме игътибар. Ә материаль әйберләргә килгәндә, ир кеше үзенә кирәклесен үзе алырлык хәлдә булырга тиеш дип саный җырчы. Бүген Раяз Фасихов 1нче урында. Yazmış çillerine seni yerip Gitip bardım bırılıp karamay Antılmazlık bulup duyulsam da Vakit iken barısında valı Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit hava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit hava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Yazmışlarını düzeltirge ağır Ötkenler geri kaytmıyorlar Dünya bit ol menge harekette Sularda bir geri akmaylar Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit hava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Kızlar şeyler öttü sensiz gene İndi kışlar yazlar gelirler Vakit hava iken ötkenlerge Başka yarga tartıla gönüller Тырыш, тәвәккәл, тәрбияле, пунктуаль, юмарт, батыр, тугры. Без егетләрне кызлар әнә шундый итеп күрергә тели. Һәм безнең өчен бу бер дә авыр түгел. Чөнки без татар егетләре өчен булдыра алмаган әйберләр юк. Бәйрәм белән безне. Киләсе очрашуларга кадәр.